Әмма бә'д, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгаләдән риза булган кеше, аның тормышы бәрәкәтләрдән торыр. Аның тормышы тынычлыгыннан һәм иң мөһиме күңел тынычлыгыннан торыр. Һәм ул кеше бу дөньяда да бәхетле яшәр, һәм ахирәттә дә ул Аллаһ Раббыбыз каршына баскач та ул шунда да уңышка ирешер. Һәм Аллаһы Тәгалә Таһа сүрәсенең 123-нче аятында әйтә: "Фәмән иттаба'a худай фәлә ядиллу ва ла яшқа." Аллаһ әйтте: "Кем минем туры юлыма иярсә ди, ул бер кашанда адашмас һәм бер кашанда бәхетсез булмас", дип әйтте Аллаһ Раббыбыз. Һәм галимнәребез моны тәфсир кылганда, ул ди адашмас бу дөньяда ди бер кашанда, һәм ахирәттә дә ул бәхетсез булмас ди. Чөнки аның барачак иншаллаһ урыны ул Аллаһ Раббыбызның ризалыгында, аның җәннәте. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгаләдән риза булу, аның тәкъдиренә буйсыну ул җәмәгать динебездә нигезләренең берсе. Һәм сезгә танылган бер кыйссаны сөйләп узасым килә. Ул кыйсса Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям аны безгә Адәм алейхиссалам белән Муса алейхиссалам арасында килеп чыккан тарткалаш турында безгә сөйләде. Һәм бу хадис Сахих Муслим җыентыкларында һәм башка җыентыкларында килә. Һәм ул мөхтәрәм җәмәгать былай диелә: бер вакытны Аллаһы Тәгалә Адәм белән Мусаны торгызгач, һәм инде ул кайсы бер галимнәрнең әйтүләре буенча ул ди Миграж кичәсендә булды ди. Чөнки Пәйгамбәребез каршысында Аллаһ Тәгалә илчеләрне терелтеп, аларны бергә намаз укытты. Һәм аларга имам булып Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям намаз укыды. Һәм шунда Адәм алейхиссалам Мусаны очратты. Һәм Муса аны күргәч, аңа былай ди: "Син шулмы Адәм ди, кайсысын Аллаһ Тәгалә үз кулы белән барлыкка китерде, һәм кайсысына үз рухын өрде, һәм шул мәхлук ителгән кешегә, фәрештәләренә сәҗдә кылырга әмр итте. Син шулмы ди, кайсысын Аллаһ Тәгалә җәннәткә урнаштырды, һәм аннан соң җәннәттән гөнаһ кылганысы сәбәпле җәннәттән сөрде" ди. Һәм шунда Адәм алейхиссалам моңа җавап итеп әйтә: "Синме Муса, кайсысын Аллаһ Тәгалә сайлап алды, һәм сайлап алганнан соң аңа әманәт итеп үзенең рисаләсен бирде. Синме Муса, кайсысы белән Аллаһ Тәгалә сөйләште, һәм синең кулыңа битләрне, битләрне тапшырды һәм бар нәрсәне дә аңлатты, һәм үзенә якын кылды. Сиңа ди Аллаһы Тәгалә Тәурат китабын кайчан мин барлыкка килгәнчегә хәтлек ничә елга хәтле алдан язылган, билгеләнгән китап, Тәурат китабын сиңа тапшырды" ди. Һәм Муса пәйгамбәр әйтә: 40 ел ди. Ягъни Тәурат китабы Аллаһ хузурында хәтта Адәм алейхиссалам барлыкка килгәнчегә хәтлек 40 ел алдан инде бар иде диелә. Һәм шунда Адәм әйтә: "Син ди шул Тәурат китабыңда таптыңмы шундый сүзләрне?" Адәм Раббысын тыңламады, Раббысына каршы килде һәм юлдан тайпылды, хак юлдан адашты дигән сүзләрне таптыңмы ди Тәурат китабында? Һәм шунда Муса әйтә: "Әйе ди. Андый аятлар бар ди." Һәм ул җәмәгать Коръән аяты бездә дә бар. Коръән китабыбызда да бар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Һәм Адәм ди Аллаһ Тәгаләне тыңламады һәм гөнаһ кылды һәм хак юлдан тайпылды" диелә. Һәм шунда Адәм алейхиссалам Мусага әйтә: "Син ди мине шул әйбер белән тиргисеңмени? Миңа бит аны Аллаһ Тәгалә мин барлыкка килгәнчегә хәтлек 40 ел алдан тәкъдир ителгән әйбер өчен син мине тиргисеңмени?" дип әйтә. Һәм шунда Муса алейхиссалам үзенең хаталы икәнлеген аңлады һәм тынды диелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу хадис хакында сезгә бүген сөйлисем килә. Ягъни Адәм алейхиссалам үзенең хатасын аңлады, үзенең хатасын белде. Ләкин Мусага нәрсәне әйтә ул?
миңа Аллаһ Тәгалә шулай эшләргә тәкъдир кылды ди. Ул шулай тәкъдир ителде ди. Мин барлыкка килгәнчегә хәтлек үк Тәурат китабында 40 ел алдан ул уже билгеләнгән иде, дип әйтә Адәм алейхиссалам. Һәм Муса шулай ук, һәм галимнәребез әйтә, Муса алейхиссалам зиһен иясе, акыллы, хикмәтле, һәм ул пәйгамбәр, ул илче. Һәм шуңа Муса ди, шушы Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире икәнлеген аңлый иде дип әйтә. Ләкин Мусаның претензиясе нәрсәдә иде дип әйтә? Адәм, синең сәбәпле без дип бөтенебез җәннәттән сөрелдек. Һәм бөтенебез дә җирдә яшибез. Һәм җәннәткә керер өчен тырышырга кирәк, эшләргә кирәк дип галимнәребез моны тәфсир кылалар. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Адәм алейхиссаламның бу хата эшләвенә дә аның аклануы бар. Ул тәүбә кылды. Ул нәрсә дип әйтте? Коръәндә Аллаһ Тәгалә Әгъраф сүрәсендә Адәм белән Һаваның сүзләрен китерә. Кала, алар икесе әйттеләр ди, Раббана заламна анфусана. Эй Раббыбыз, без үзебезгә зулымлык китердек. Ва иллам тагфир лана ва тархамна. Һәм әгәр дә син безне гафу кылмасаң, һәм безгә мәрхәмәтле булмасаң, ланакунанна минал хасирин. Без һичшиксез хәсрәтле кешеләр арасында булырбыз. Хәсрәт ияләре арасында булырбыз дип әйттеләр ди. Бу сүзләрдән әлбәттә Адәм алейхиссаламның һәм аның хатыны Һаваның тәүбә кылганлыклары һәм бу хатаны аңлаганлыклары әйтелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә дә нәрсә дип әйтә? Фасбир инна вa'даллаһи хак вастагфир ли зәмбик. Һәм шуңа күрә сабыр ит, Аллаһының вәгъдәсе хаклык, ул барыбер киләчәк, һәм гөнаһларыңа гафу сора, истигъфар кыл дип әйтелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, галимнәребез әйтә, шулай итеп ди, Аллаһы Тәгалә безгә сабыр итәргә. Элек тормышыбызда булган хаталарны, булган эшләрне күреп, тормышыбызга шушы хаталарыбызның әсәре, нәтиҗәсе, үзгәрешләре килгәнгә, шул тормыштагы авырлыкларга сабыр итеп ди, һәм элек кылган хаталарыбыз өчен истигъфар кылырга чакырылды дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә кешенең тормышын ике өлешкә бүлеп була. Кешенең тормышы бар үткән заманы, ягъни шушы мизгелгә кадәр эшләнгән эшләре тормышы, һәм кешенең бар киләчәге. Ягъни шушы мизгелдән алып алга таба киләчәккә, ягъни вафатына хәтлек, вафатыннан соң әле ахирәттә нәрсә булачагы, менә шул кешенең алдагы тормышын киләчәк дип әйтеп була. Һәм менә шул кешенең тормышы ике өлешкә бүленә. Үткән заман һәм киләчәк заман. Һәм шуңа күрә үткән заман турында сөйләшсәк, Аллаһ Тәгалә бу хакта безгә Коръәндә булай ди: "Ма асаба мин мусибатин илля биизниллаһ, ва ман юъмин биллаһ яһди qalбah." Сиңа ди, яки гомумән кешеләргә нинди генә авырлык килмәсен, нинди генә бәхетсезлек килмәсен, ул Аллаһы Тәгаләнең тәкъдире белән, Аллаһ Тәгаләнең теләге белән, илля биизниллаһ, Аллаһ рөхсәте белән. Ягъни Аллаһы Тәгалә моны тәкъдир кылды. Моны телисеңме, теләмисеңме, үзгәртә алмыйсың. Ул узды. Һәм кем ди Аллаһ Тәгаләгә моны аңлап иман китерсә, Аллаһ Тәгалә аның йөрәген туры юл белән алып барыр дип әйтә. Һәм шуңа Ибн Мәс'уд, Абдуллаһ ибн Мәс'уд бу аят турында сөйләгәндә, кеше тормышында барлыкка килгән авырлыклар чыксалар, алар Аллаһның тәкъдире белән, һәм кем Аллаһка иман китерсә, аның йөрәген Аллаһ Тәгалә хак юлга чыгарыр дигәч, кем соң ул ди? Һәм Абдуллаһ ибн Мәс'уд әйтә, ул ди булыр шул кеше, авырлыкка очраса да, бәхетсезлеккә төшсә дә, ул ди Аллаһы Тәгаләдән килгәнлеген аңлап, моңа буйсына һәм бу тәкъдирдән риза була дип әйтә. Буйсынуы һәм риза булуы, ягъни моны үзгәртә алмаганлыгы һәм Аллаһы Тәгаләнең тәкъдир икәнлеген аңлап,
Аллаһка бер сүз, бер көферлеккә китерә торган, Аллаһ ачуына китерә торган бер сүз яки бер эш эшләмәгәнлеге аңлашыла дип әйтә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям тормышында, ул бер кашанда, аның инде әгәр дә сирасын ачып укысак, аңа кайсы бер сахабалар хезмәт кылдылар. Һәм алар арасында Әнәс ибн Малик. Ул 7 яшьтән алып Пәйгамбәребез вафатына хәтлек Пәйгамбәребезгә хезмәт кылды, ярдәм итте, һәр вакыт аның эшләрен эшләде, аңа хезмәтче булды. Һәм Әнәс ибн Малик әйтә, менә Аллаһ илчесенә күпме хезмәт кылдым ди, ул миңа бер кашанда ник моны эшләдең яки ник моны эшләмәдең дип әйтмәде, дип әйтә шушы сахаба. Ягъни Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үткән заманда эшләгән эшне үзгәртеп булмаганга ул ди таләп итмәде һәм теге ачуламады, ник эшләмәдең, ник эшләдең дип әйтмәде ди. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, безнең максатыбыз, мөселманнарның, иман ияләренең максатлары, димәк, үткән заманда булган вакыйгаларга сабыр итеп, булганына шөкер итеп яшәү, менә шул бездән таләп итә. Булганысына шөкер итү һәм сабыр итү. Һәм шуңа Аллаһ илчесе Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең күп хадисләрендә безгә булай дип әйтә. Иман иясенең хәле гаҗаип дип әйтә. Удивительное положение верующего. Нигә? Чөнки аңа авырлык килсенме, яки җиңеллек килсенме, ул аны үзенә яхшылык итеп үзгәртә. Һәм дәшә дип әйтә, ул ди авырлык килсә ди, ул ди сабыр итә. Һәм сабыр итүе сәбәпле үткән замандагы булган авырлыклар киләчәктә аңа җиңеллек булып әвереләләр дип әйтә. Һәм шулай ук ул ди әгәр дә рәхәтлек килсә, ул шөкер итә. Һәм әлхәмдүлилләһ дип әйтә. Һәм бу яңадан аңа яхшылык, игелек белән әйләнеп кайта дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, бу хадиснең мәгънәсе, ягъни үткәндәге булган әйберләргә кайгырып утыру, үткәндәге ник былай эшләмәдем, ник тегеләй эшләмәдем дип әйтеп утыру ярамаганлыгын Пәйгамбәребез күрсәтә. Һәм гомумән Аллаһ илчесе безгә если, нигә эшләмәдем микән дигән сүзләр ди, слова если открывают врата для шайтана дип әйтә Пәйгамбәребез. Шушы если дип әйтү, былай эшләгән булсам, тегеләй эшләгән булсам дип үткән замандагы әйбергә кайгыру, ул җәмәгать яхшылык белән бер килмәс диелә. Һәм шуңа күрә авыр булды икән сабыр итәргә, һәммә безгә, җиңел булды икән шөкер итәргә. Һәм алга таба да бу безгә тагын да хәерлегә әверелер. Шулай ук Умар ибн Хаттаб, аның шундый бар бер сүзе, ул әйтә, минем өчен ди, иртә белән нинди генә хәлдә торсам да аерма юк ди. Для меня нету разницы, в каком состоянии я встану или же настигну утро. Нету разницы дип әйтә. Үземә ошаган хәлдәме яки ошамаган хәлдәме? Нравится мне это состояние, это положение или не нравится ди. Нету для меня во всем этом никакой разницы ди. Чөнки минем өчен кайсысында миңа хәерлесе икәнлеген мин белмим дип әйтә. Потому что я не знаю, в чем из этих состояний для меня будет благо. Дип әйтә Умар ибн Хаттаб. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, кайсы бер вакытта менә тормышка карасак, һәрбер кеше үзенә карасын һәм үзенең үткән тормышын әгәр дә анализласак, һәрберебезнең тормышыбызда була кайсы бер вакытта шушындый бер вроде бы авыр хәлләр, бәхетсезлекләр, ләкин аның нәтиҗәсе безнең өчен күркәм рәвештә үзгәрде. Һәм кайсы бер вакытларда кеше шундый бәла казага очрый, ләкин Аллаһы Тәгалә шул бәла каза сәбәпле аны тагын да авыррак бәладән саклап калуы. Когда Всевышний защищает человека меньшим злом перед большим, которое могло его постигнуть. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы кайда хәерлесен белмәгәнгә без җәмәгать үткәндәге тәкъдиргә тилтеш тидергә тиеш түгелбез һәм гомумән бу безгә җәмәгать тыела. Шуңа әйткәнемчә, кешенең тормышы икегә бүленгән. Үткән заман. Димәк, үткән заман турында без җәмәгать үзебез өчен фикерлибез,
уйлыйбыз, анализлыйбыз, сабыр итәбез, шөкер итәбез, һәм әгәр дә хата кылынган булса, ул хатага тәүбә кылабыз. Ул хатадан Аллаһ Раббыбыздан гафу сорыйбыз. Я Раббым, шул хатамны гафу итсәң иде. Я Раббым, гөнаһларымны ярлыкасаң иде. Адам алейхиссалам белән Хава анабыз җәннәттән сөрелгәч, нәрсә дип әйттеләр? Раббана заламна анфусана. Эй Раббыбыз, без үзебезгә зулымлык китердек. Фа иллам тагфир лана ва тархамна ланакунанна минал хасирин. Безне гафу кылмасаң, һәм безгә мәрхәмәтле булмасаң, хәсрәтләрдән булырбыз диелә. Менә бу җәмәгать иң күркәм дуга. Менә моны кабатлау һәм үзеңнең хатаңны аңлап, шул хатадан Аллаһы Тәгаләгә кире кайтуың, менә моны син эшли аласың. Үткән заманны үзгәртә алмыйсың, менә бу хатадан тәүбә кыла аласың. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бер өлеше үткән заман, икенче өлеше киләчәк. Менә бу киләчәктә кайсы бер кешеләр үзләренә аклану эзлиләр. Кайсы бер кешеләр үзләренең хәлләренә оправдание табалар. Хәмер эчеп утыра, хәмерне харам икәнлеген белә, ләкин Аллаһы Тәгалә миңа шундый тормыш язгандыр инде, дип әйтүчләр бар. Астагфируллаһ. Мондый сүзләр, бу җәмәгать бик куркыныч сүзләр. Гөнаһ кылганда, урлашканда, зина кылганда һәм башкасы, мин башкача булдыра алмыйм, шулай яшәрбез инде, шулай үлербез инде, дип әйтүчеләр бар. Аллаһ сакласын җәмәгать. Бик тә куркыныч сүзләр. Ни өчен? Чөнки кеше белә торып хатага, авырлыкка, нинди дә булса куркынычка төшәргә тиеш түгел. Аллаһы Тәгалә безгә Коръәндә ап-ачык итеп әйтә: "Үз-үзегезне һәлакәткә илтмәгез" дип әйтә. "Не бросайте самих себя на погибель". Белә торып, пожар эчтән ничек керергә була? Белә торып, инде үз аңында булып, шушындый тәнеңә һәм гомумән гомереңә зыян китерә торган, үлем куркынычын бирә торган эштән ничек эшләп була? Эшләп булмый. Үз акылындагы булган кеше беркемдә ул якка таба адым атламый. Нигә соң? Ахирәттә бәхетсезлеккә, ахирәттә куркынычка, ахирәттә шушы мәңгелек газапка китерә торган эшкә ул үзе аңлап барырга тиеш. Юк, алай түгел җәмәгать. Алай булырга тиеш түгел. Һәм шуңа күрә мөмин кеше алдагы киләчәген үзгәртүе өстендә тырышырга тиеш. Һәм моны галимнәр тәкъдирне тәкъдир белән үзгәртәбез дип әйтәләр. Тәкъдирне тәкъдир белән үзгәртәбез дип әйтәләр. Хәзер бер мисал китерәм, һәм шул мисалдан иншалла аңлашылыр. Бер вакытны Умар ибн ал-Хаттаб сахабалар белән Шам иленә таба якынлашканда, анда инде Шам илендәге бер шәһәргә якынлашканда хәбәр килә. Уже якын булар. Әле шәһәргә кирмәгәннәр, но уже якын. Һәм хәбәр килә. Ул шәһәрдә ди чума шире чыккан дип әйтә. Тагун, ягъни бик куркыныч шир. Һәм вероятность смерти очень высокая от чумы. Һәм нәрсә дип әйтә? Умар чакыра мухаҗирларны. Нәрсә эшләргә җәмәгать? Мухаҗирлар, сахабалар үзара бер фикергә килә алмыйлар. Кемдер әйтә, барыйк ди, без бит ниятләдек, без бит инде чыктык шушы юлга ди. Кайсылар әйтә, юк, кайтыйк ди, китик ди, туры ачып-ачып үлемгә бармыйк дип әйтә. Һәм шунда Умар ярар ди. Ансарларны чакыра сахабалардан. Нәрсә эшлибез ди? Киңәш бирегез миңа ди. Алар да үзара тарткалаша башлыйлар. Алар да үзара кемдер әйтә кайтыйк, кемдер әйтә китик дип әйтә. Һәм менә шушында Умар инде буларны тыңлаганнан соң ул булай дип әйтә: "Ярар җәмәгать, иртәгә иртә белән утырабыз, җыенабыз һәм кире кайтып китәбез" ди. Бу шәһәргә кермибез дип әйтә. Һәм бу сүзләрне ишеткәч, Абу Убайда аль-Джаррах, ул җәннәт белән сөендерелгән 10 сахабаның берсе, бик дәрәҗәле сахаба, ул әйтә: "Эй Умар" дип әйтә, "Син Аллаһының тәкъдиреннән качасыңмы" дип әйтә. "Ты убегаешь от предопределения Всевышнего". Һәм Умар бу сүзләрне ишетеп: "Эй Абу Убайда" дип әйтә, "Только не ты" дип әйтә. "Не говори слов, только не ты, не говори мне подобных слов" дип әйтә. "Син генә миңа мондый сүзләрне әйтмә, мин синнән мондый сүзләрне көтмим" дип әйтә. Һәм нәрсә дип әйтә? Умар ибн ал-Хаттаб: "Без ди, әйе, Аллаһ тәкъдиреннән качабыз, Аллаһының икенче тәкъдиренә" дип әйтә. Тәкъдирдән тәкъдиргә качабыз ди. Һәм кара ди, "Эй Абу Убайда" дип әйтә. Әгәр дә синең дияң булган булса, если у тебя есть верблюд, һәм син килгәч ди, синең каршыңда зур үзән, зур поле большое. Берсендә үлән бар, бер якта, икенче якта үлән юк.
Син кайсысына үз дөяңне җибәрәсең дип әйтә. Үлән булган җире дә Аллаһ тәкъдире белән үскән үләннәр дип әйтә. Үлән үсмәгән, корылык булган җире дә ул да Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире дип әйтә. Ләкин син дөяңне кайда җибәрәсең дип әйтә. Һәм әлбәттә, үз акылында булган һәрбер кеше хайваннарын ашатыр өчен кайда җибәрә? Үләннәр үскән җиргә җибәрә дип әйтә. Һәм шуннан соң, күпмедер вакыттан соң, Абдурахман ибн Ауф килә дә, ул моны ишетми, моны белми. Һәм моңа әйтәләр, менә шулай, Гомәр карар кылды дип әйтә. Һәм шунда Абдурахман ибн Ауф әйтә, мин ди Аллаһ илчесеннән бер сүзләрне ишеттем дип әйтә. Һәм бу сүзләр бөтен спорларны бетерә ди. Әгәр дә берәр җир, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, әгәр дә берәр җирдә шир чыкканын ишетсәгез дип әйтә, ул җиргә бармагыз дип әйтә. Һәм әгәр дә анда кирсәгез, или анда булсагыз, ул җирдән чыкмагыз дип әйтә. Ләкин әгәр дә анда кирмәсәгез, ул җирдән китегез, качыгыз дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Шулай итеп, Пәйгамбәрбезнең сүзләре Гомәрнең карары белән туры килде. Һәм Гомәр бу сүзләрне ишеткәч бик сөенде. Һәм әлхәмдүлиллаһ дип әйтеп инде бөтен сахабаларга, бөтен гаскәргә кире борылырга әмер итә, куша. Шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы сүзләр Аллаһ тәкъдиреннән, Аллаһ тәкъдиренә качабыз дигән сүзләр, җәмәгать, ягъни синең алда, тормышыңда нәрсә билгеләгәнлеге син белмисең, беребез дә белми. Беребез дә белми иртәгә нәрсә буласын. Беребез дә белми бер атнан нәрсә буласын. Беребез дә белми әҗәлебезнең кайда килеп җитәсен һәм ничек килүен. Беребез дә белми. Шуңа күрә белмәгәч, без җәмәгать үз акылыбызда була торып, иман ияләре була торып, Аллаһы Раббыбызның рәхмәтенә омтылырга тиешбез. Аллаһы Тәгаләнең җәннәтенә китерүче, Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына китерүче эшләрне эшләргә һәм гөнаһлардан сакланырга тиешлебез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә алдагы тормышны, киләчәкне белмәгәнлеккә, җәмәгать, без үзебез нәрсә эшлибез? Нәрсә Аллаһ Тәгалә безгә кушты? Аллаһ әмеренә ияреп. Пәйгамбәрбез әмеренә ияреп, шулай эшлибез, шулай гамәл кылабыз һәм иншалла монда зур нигъмәт булыр безгә. Һәм ахыр чиктә барыбер нәрсә генә эшләсәк тә Аллаһ тәкъдире белән булачак дип әйтә галимнәрбез. Һәм шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, ахыр чиктә нәтиҗә. Бу кыйссалардан һәм бу хадисләрдән безгә нәтиҗә. Әгәр дә җәмәгать берәр кеше үзенең тормышында элек гөнаһлар кылган булса, һәм шул гөнаһлардан ихласлы рәвештә тәүбә кылган булса, бер генә кеше дә син шундый идең, син фәлән идең дип, никто не имеет права попрекать его, если он покаялся от своих прошлых грехов. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә кешенең тормышында берәр нинди дә булса авырлыклар килсә, галимнәр әйтәләр, ул ике төрле булырга мөмкин ди. Я ул Аллаһы Тәгаләнең сынавы, тәкъдире ди, я ул Аллаһы Тәгаләнең газабы дип әйтә. Эшләгән эшләр өчен, кылган гамәлләр өчен аның газабы диелә. Һәм шуңа күрә башка кешеләр арасында, әгәр дә без авырлыкка төшкән кешене күрәбез икән, димәк, бу аңа сынау булгандыр дип, яхшы уйларга тиешбез. Мөселман иман ияләре турында. Үзебезгә килгәндә, үзебез турында, мин яхшы идем бит, кара инде. Мин бит шундый идем, фәлән идем дип, үзебез турында яхшы уйлап, үзебезне өскә күтәрергә тиеш түгелбез. Наоборот, миндә булгандыр хата, миндә булгандыр ялгыш, һәм шул ялгышның бетүе өстендә эшләргә тиешбез. Тәүбә, истигъфар һәм башка төрле аятлар һәм зикрләр кылырга тиешлебез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм ахыр чиктә алдагы калган тормышыбызны да Аллаһ Раббыбыз риза булган хәлдә үткәрергә тиешлебез һәм шул була, җәмәгать, безнең динебезнең максаты. Аллаһы Тәгалә Раббыбыз элек кылган гөнаһларыбызны гафу кылсын һәм Аллаһы Тәгалә Раббыбыз һәммәбезне дә алдагы тормышыбызда күркәм гамәлләр кылырга, гыйбадәт кылырга һәммәбезгә дә тәүфиq һәм һидаят бирсә иде. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.